Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш чыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Селимҗанова. Бүгенге программада ата-аналар шаң суга, май айының суык һава торышы район җитәкчелеген балалар бакчаларына яңа җылылык бирергә мәҗбүр итте. Самокатта йөргәннәр һәм ташлап калдырганнар, карак яшүсмерләргә нәрсә яный һәм аларның ата-аналарын нинди җаваплылыкка тартканнар. Нинди ул идеаль татар кызы Габдрахман мәдәният йортында иң матурын һәм талантлысын сайладылар. Урамда май, әмма һава торышы гына майга хас түгел. Мәктәпкәчә яшьтәге нәниләрнең әти-әниләре шаң суга, балалар бакчалары җитәкчелеге җылылык бирүне яңарту инициативасы белән чыкты. В настоящий момент в данной группе составляет температуру 26 градусов. Май җылы көннәре белән иркәләми, урамда ни бары плюс 13 градус, әмма балачак планетасы бакчасында термометр уртача 25-26 градус күрсәтә. Хәер, әле дүшәмбе көнне генә биредә суык иде. Шәһәр хезмәтләре белән узган эшлекле киңәшмәдә җылыту сезоны тәмамланганнан соң балалар бакчаларына кабат җылылык бирү турында карар кабул ителде. Шул ук кичтә беренче балалар бакчаларына җылылык килде. Моңа әлбәттә нәниләр дә, тәрбиячеләр дә шат иде. Чөнки мөдир сүзләренчә бүлмәләрдә җылылык 20 градустан артмаган. Мондый температурада өлкәннәр үзләрен уңайлы хис итсә, сабыйлар туңа. Хәзер исә балаларга калын кофта, шалбар кирәк тә түгел. Җиңелчә киемнәрдә музыка классы яисә физкультура дәресенә ашыгалар. Росинка балалар бакчасында да җылы. Бирдә май бәйрәмнәренә кадәр үк суык һава торышы урнашуын фаразлаганнар. Шуңа күрә идарәче компаниягә җылыту сезонын яңарту үтенече белән мөрәҗәгать иткәннәр. Балалар бакчасы территориясендә үзләренең автоном котельнялары бар, әмма анда хезмәт күрсәтүче идарәче компания генә керә ала. 16 май көнне Росинкада җылыту сезоны яңадан торгызылды. Юлия Клочкова мәктәпкәчә мәгариф йортларында 25 ел эшли һәм шушы вакыт эчендә мондый хәлнең булганы юк иде ди. Тик шулай да проблеманы бик тиз хәл иттеләр ди ул. Әмма мондый уңайлы мөхит бөтен җирдә дә түгел. 3 һәм 4 котельнялар хезмәт күрсәтә торган балалар бакчалары гына җылытылды. Техник мөмкинлек булмау сәбәпле якынча 30 бинада торбалар һаман салкын. Аларга шәһәрнең үзәк өлешендәге иске схема буенча җылытыла торган балалар бакчалары керә. Район башлыгы сүзләренчә, җылылык белән мәсьәләне альтернатив ысуллар белән хәл итәчәкләр. Мәсәлән, кайбер балалар бакчаларында үзәк җылыту урынына электр җылыткычларыннан файдаланачаклар. Безнең Ишегалды программасы Зәй районы Ишегалларына да барып җитте. Татарстан Республикасы шәһәрләрен үстерү институты фондының яшь архитекторлар командасы эшләре башкарылачак урыннар белән танышты. Быел безнең Ишегалды программасына Зәй районының 53 Ишегалды кергән. Шуларның 8 район авыллары, шулай ук шәһәрнең иске өлешендә исәпләнә. Ишегалларның бер өлешендә төзекләндерү эшләре башланды инде. Быел Зәй районына Ишегалды территорияләрен төзекләндерү буенча республика программасы буенча 170 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Бу көннәрдә Зәй шәһәрендә Татарстан Республикасы шәһәрләрен үстерү институты фондының яшь белгечләре командасы эшли. Архитекторлар быел безнең Ишегалды программасына кагылачак территорияләргә чыгып, урыннарны күреп кайтачак. Шулай ук алар район җитәкчелеге һәм төзекләндерү өчен җавап булган Зәй хезмәтләре белгечләре белән дә очрашу уздырдылар. И поподробнее мы хотим остановиться на как раз роли жителей в нашей программе, потому что жители участвуют на очень многих этапах, начиная с участия в предварительной схеме благоустройства и заканчивая жизнью после того, как все работы строительные будут проведены. Яшь архитекторлар командасы тыңлаучыларны концепция булдыру кагыйдәләре һәм төзекләндерү эшләре этаплары белән таныштырды. Бөгелмәдә яшәүче бер ханым полициягә подъезддан балалар самокаты урлау турында гариза белән мөрәҗәгать иткән. Видеокамералар ярдәме белән аны 2 укучы кызның алуы ачыклана. Урамда йөргәндә яшүсмерләр күп фатирлы торак йорт подъездларының берсенә кергәннәр. Анда балалар самокатын күреп алып, аны алып китәргә карар кылганнар. Ниятләрен тормышка ашырып кызлар йорттан чыгып киткән. Шәһәр урамнары буйлап йөргәндә алар транспорт чарасын куаклар арасында ташлап калдыра. Урланган самокат табылмаган, әмма зыян күрүчегә матди зыян кайтарылган. Яшүсмерләр белән профилактик әңгәмә үткәрелгән, ә аларның әти-әниләре балык булмаганнарны карап тоту һәм тәрбияләү бурычларын үтәү мәдәсе буенча административ җаваплылыкка тартылган. Чын татар кызы нинди булырга тиеш? Бу сорауга татар кызы бәйгесендә катнашучылар җавап бирә. 7нче тапкыр республиканың иң чибәр һәм сәләтле гүзәлкәен билгелиләр. Габдрахман мәдәният йортында конкурсның озон этабы узды. Җиңүчене Казанда узачак ярымфинал көтә.
Зайнуллина Зифа Мурат кызы, Баулык Бистес районы. Идиатуллина Азали Зайтун кызы Баулы шәһәре, Исламгирова Илюза Илдус кызы Бөгелмә шәһәре. Татарстанның көньяк-көнчыгыш районнарынан килгән 8 татар кызы милли матурлык конкурсында көч сынашты. Бәйге 5 этаптан визитка, дефиле, аш-су, сорау җавап һәм талантлар конкурсыннан тора. Катнашучыларның һәркайсы әлбәттә милли костюмда килгән. Татар кызы матурлык конкурсы гына түгел, талантлар бәйгесе дә. Гөлназ Вафина бар җирдә дә өлгерә белүен үзенең төп сәләте дип саный. Ул Мактаманың 1нче мәктәбендә башлангыч сыйныф укытучысы һәм Яңа Нәдер авыл мәдәният йорты сәнгать җитәкчесе булып эшли. Үземнең көчемә ышанам һәм инде барлык катнашучы кызларга да уңышлар телим. Бар да яхшы булыр. Абдрахмандагы бу бәйге көньяк-көнчыгыштан катнашучылар өчен республиканың ярым финалына сайлап алу этабы санала. Һәр конкурста төрле жюри бәяли. Татар кызы ул җырларга, биергә һәм аш-су пешерергә генә түгел, ә ул гомумән татар кызы ул шәхес. Ул мәсәлән ул балерина икән, ул билгеле балерина, ул үз өлкәсендә нинди дә булса уңышларга ирешә, ләкин ул үз милләтенең татар кызы булып кала. Сон этабына кадәр барып җиткәнче конкурс Азнакай, Баулым, Зәй, Бөгелмә, Лениногорск районнары буенча узды. Соңгысында җиңүне Камилә Хәмидуллина яулаган. Ул студент, булачак актриса. Аның костюмы да Галибҗан Ибраһимовның Татар хатыны ниләр күрми әсәренең төп героинясе Галия Банукына ошатып тегелгән. Камилә башка катнашучылар кебек үк бары тик җиңүгә генә омтыла. Исеменә күрә җисеме, моны кыз расларга ниятли. Бик көчле кызлар, барысы да шибәр, сәләтле, һәм инде без дә тырышып карарбыз шу татар кызы бәйгесендә җиңәргә, әлбәттә шу татар кызы дигән исемгә лаек булырга. Конкурс Чиләбедә 2011 елда барлыкка килгән, Татарстанда 5 елдан соң уздырыла башлаган. Татар кызы бәйгесе бөтен дөнья татарлары өчен оештырыла. Әлеге халыкара конкурс турында сөйләгәндә, элекеге СССР илләре генә күз уңында тотылмый. Ярышларга Америка Кушма Штатлары һәм Европа илләре кушыла. Конкурсның республика ярымфиналы һәм финалы Казанда узачак. Татарстанның иң матур татар кызы Ташкентка барачак. Анда инде халыкара этап финалы көтелә. Әлмәт районына килгәндә иң сайлау җиңелләрдән булмады. 50 авыл җирлегендә 45ләп татар халык коллективы бар, һәм аларның күбесе хатын-кызлар. Лениногорск буенча 30дан артык мотоциклдан торган колонна үтте. Сезонны нәкъ менә шулай ачып җибәрделәр. Шлем астына кемнәр йөзләрен яшерә һәм алар нинди ярышлар оештыра. Но уже на 150 начинает сдувать. Поэтому я вожу с собой парашют. Бу байкерга егылып җитди җәрәхәтләр алмаска махсус саклану чаралары, тыгыз тукымалы рюкзак, итекләр һәм шлем ярдәм итә. Яңа сезонны исән-имин үткәргә исәпли ул. Дасаф оешмасы бу көнгә багышлап ярышлар оештырган. Өстәвенә кунакка мото берләшмәсендә чакырганнар. Ярышлар әлбәттә тизлеккә. Тик үзенчәлеклеләр дә бар. Мәсәлән, дистанцияны әкрен тизлеккә узарга кирәк иде. Зульфия Рахманова юллардагы куркынычсызлыкны күзәтә. Байкерлар белән дуслашырга, орлашырга кирәк ди. Чөнки алар елның җылы вакытында юл хәрәкәтенең тулы хокуклы катнашучылары. Традиция буенча сезон ачылышында мото йөреш оештырыла. Бу юлда колоннага 30дан артык тимер ат җыелды. Маршрут бөтен шәһәр аша узды. Лениногорскиның үзәк мәйданында байкерларның берсе Харлампи Лазариди Берноуд исемле күнегү башкара. Халык телендә әйткәндә арткы көпчәкнең капламын яндыра. Тимер артында Харлампи инде 8 ел элдерә. Япон мотоциклын Италиядән үк заказ белән кайтарткан. Ул аны 1 ай көткән. Кирилл Кашавцев совет транспортында Явада хәрәкәт итә. Мотоцикл 90нчы елларда чыккан. Кирилл бала чактан ук 2 көпчәкле раритет белән кызыксына башлаган. Бүгенге көндә дә аны коллекционер дип кыю атарга була. Иратның 7 мопеды, 3 мотоциклы бар. Екатерина Бушаеваны да байкер дип әйтергә була. Тик ул пассажир урынында гына йөри. Иренең мотоцикл сатып алу теләген шунда хуплаган. Сезонны көз көне шундый ук акция белән ябырга ниятләр. Моннан тыш егет-кызлар көньяк-көнчыгыш буенча мото узышта катнашырга һәм күрше шәһәрләрнең мото җәмгыяте белән дә очрашырга планлаштыралар. Йөгерә уйларга һәм тиз арада җавап табарга Баулы укучылары әнә шундый күнекмәләрне үзләштерде. Балалар ориентлашу дәресләре социаль проектының 5нче этабында катнашты. Круглый счет – это контрольный пункт, ну или назовем просто цифра, которую вы должны найти. Спорт ориентлашуында шәһәр һәм авыл мәктәпләре укучылары катнашты. Ярышның төп өлеше мәктәп территориясендә, калганы шәһәр буенча үтте. Спорт ориентлашуы башланыр алдыннан оештыручылар теоретик дәресләр үткәрде. Алар электрон тамганың ни рәвешле эшләве, карта һәм объектларның ничек билгеләнүе турында сөйләде.
Ориентлашу үзенчәлекле итеп оештырылган иде. Балалар бармакларына махсус чип киде һәм алдан уйланылган маршрут буенча билгеләнгән пунктларны үтте. Ориентлашу нәтиҗәләре төп штабның компьютерына билгеләнде. Алга таба балаларны 4 сынау, җиңел, орта, катлаулы һәм бик катлаулы этаплар көтте. Ориентлашуда иң мөһиме йөгергәндә уйларга сәләтле булу һәм тиз реакция белдерү. Сначала ищем на карте нужную букву, ищем ее на местности и двигаемся. Балалар җиңел дистанцияны тренер белән уздылар. Ул лабиринтта ничек хәрәкәт итәргә кирәклеген аңлатты. Алга таба дистанция катлаулана барды. Ахырда балалар бик катлаулы этапны якын тирә ишек алларын чын карта буенча узарга тиеш иде. Биредә алар чын-чынлап ориентлашырга өйрәнде. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрдә хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар, кабат очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.